Республикала яҙғы ташҡынға әҙерлек башланды. Боҙ тоғондарын иҫкәртеү өсөн йылғаларда шартлатыу эштәре алып барыла. Шулай уҡ йылда һыу баҫҡан урындарҙы күҙәтеү, боҙҙо ҡарайтыу мөһим. Быйыл республиканы ниндәй ташҡын көтә? Күҙаллауҙар тураһында интервью тапшырыуында һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, студияла Лилия Мәҡсүтова һәм бөгөнгө ҡунағыбыҙ Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса идаралығы етәксеһе ярҙамсыһы Ленар Фирҙәүс улы Вахитов. Һаумыһығыҙ, Ленар Фирҙәүсович. Хәйерле көн. Быйыл яҙ нисек килер, ташҡын нисек булыр дип күҙаллайһығыҙ? Төгәл фаразларны бирергә әле иртәрәк. Башгидромет безнең республиканың мәғлүмәтне бирергә тейеш 25 мартта. Әммә инде бүгенге көнгә әйтергә мөмкин, безнең ташҡын ныҡ булыр дип без көтәбез, чөнки көздән үк яңғырлар да күп булды. Аннан соң ҡыш ҡыны безнең республикада һәм Рәсәй күләмендә ҡарлар да бик күп яуҙы. Шуңа күрә бөтөн бу факторларны алып, без инде әйтергә мөмкин, быйылны безнең ташҡын ныҡ булыр дип. Шуңа күрә безнең әлеге ваҡытта бигерәк тә ныҡ әҙерлек бара. Әҙерлеккә килгәндә боҙҙарҙы ҡарайтыу эштәре башландымы һәм ғөмүмән шартлатыу эштәре ҡасан алып барыласаҡ? Әзерлекне алсаҡ инде мында әйтергә кирәк, әзерлек безнең бара йыл күләмендә, чөнки җәй ваҡытынан уҡ, көз ваҡытынан уҡ йылғаларны чистартырға тейешләр, йылғаларны тирәнәйтергә тейешләр, бигерәк тә күперләр тирәсендә торбалар, су үткәреү урыннарын чистартырға кирәк, чөнки ул урыннарда тығымлыҡ булып, ағаш тығылып, ул урыннарда тығымлыҡ булырға мөмкин. Тығымлыҡ булса инде кинәт кенә су күтәрелергә мөмкин. Шундан соң әйтергә кирәк, тағын яр буйларында нығытырға кирәк иде көздән үк. Шундан соң гидротехник төзөлөшләрне дә ҡаралдылар, аларны төзөкләндереүе алып барылды. Шулай уҡ техниканы, мында инде ташҡын ваҡытында нинди техника ярҙәмгә килә, аларны әзерлек эшләре алып барылды, төзөкләндерелде, ҡаралды. Халыҡ әйтеүенсә, санаңды йәй, арбаңды ҡыш әҙерлә тиҙәр бит инде. Йыл әйләнәһенә бара был әҙерлек. Ғөмүмән ауыл хакимиәттәре, муниципалитеттар был ташҡынға нисек әҙерләнергә тейеш, алдан хәстәрлек күрергә тейеш, шулай бит? Дөрөс, алдан уҡ әҙерлек булырға тейеш. Әйткәнем буйынса, әлеге ваҡытны алсаҡ бит инде муниципалитетлар, администрациялар әлеге ваҡытта ҡаралтыу эшләре алып бара. Бузда ширнине дип әйтәбез бит инде, бузлар тизерәк эресен өсөн. Бигерәк тә тығымлыҡ булырға тейеш урыннарда, ул урыннар безгә әле билгеле. Безнең республика буйынса 62 урын рисклы булып тора. Бу урында тығымлыҡ булырға мөмкин. Бу урыннарда хәзерге ваҡытта бузны кисеү эшләре алып барыласаҡ. Шундан соң шартлатыу эшләре дә, бигерәк тә күперләр ҡырында, менә шушы боролошлар урыннарында шартлатыу эшләре алып барыласаҡ. Аларның буйынса графиклар төзөлгән. Шушы эшләр безне алдығы ваҡытта көтә. Һәм йылға буйҙарында йәшәүсе кешеләр дә үҙҙәре алдан әҙерләнергә тейеш, нинди һаҡлыҡ саралары күрергә тейеш улар? Шулай хәүефһеҙлек һәр бер кеше үҙебездән тора бит инде. Шуңа күрә кемнәр йылға буйында бигерәк тә йәшәй, ҡайсы ауыллар йылға буйында тора, аларға бигерәк тә әзерлектә торорға кирәк. Күпселек әйтсәк инде, күп традицион ташҡын ваҡытынан алар үзләре бөтөнсә беләләр, ҡайҙа су йылғалардан сыға. Шуңа күрә күпселек алар әзер тора. Белмәгән кешеләргә инде шулай уҡ без искәртеп торабыз, мәғлүмәтне биреп торабыз, пометкаларда, рейдларда үткәрелә. Алар гел әзер булып торырға кирәк тейешләр. Шундан соң инде кинәт кенә су күтәрелсә, андай рискларда бар, 112 номеры белән шылтыратырға кирәк. Ғәҙәттә яҙ көне ҡар иреп, һыу ҡапыл ғына күтәрелә, ҡайһы бер кешеләр хатта әҙерләнеп тә өлгөрмәйҙәр бит инде. Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлап үтһәгеҙ, ниндәй номерға шылтыратырға һәм ниндәй әҙерлек сараларын алдан күрергә? 112 номеры белән шылтыратырға кирәк. Мында инде нинди мәғлүмәтләрне ҡарарға кирәк. Мында бик алар ғади ғына. Беренчедән бөтөн документларны әзерлектә җыйып торырға кирәк. Аннан соң малларны ҡайҙа ҡуйырға, ташҡын булса, су кинәт кенә күтәрелсә, шуларны уйлап ҡуйырға кирәк. Бигерәк тә базда, подвалда булған әйберләрне өскәрәк күтәрергә кирәк. Мында инде өстә дип әйтәйек. Шулай уҡ техника, автомобиль, машина, тракторлар булса, бигерәк тә ауыл җирендә, аларны таулараҡ ергә өскәрәк күтәреп ҡуйырға кирәк. Шундан соң онотмаҫҡа кирәк, ташҡын ваҡытында
янгын хәвефсезлек кагыйдәләрендә, чөнки су керсә йортка, монда электр корылмалардан, электр челтәрләмәләреннән янгын чыгарга мөмкин. Шуңа күрә электр корылмаларны да караштырып куярга кирәк бу вакытта. Кызганычка күрә, Белорет районы Габдук авылында еш кына шундый күңелһез хәлдәр була. Төнне һыу капыл күтәрелеп, тотыш авылдарды баса, олы тыгындар барлыкка килә бит инде. Ошо тыгындар, был тыгындары барлыкка килмәһен өчен шартлату эшләре касан башланасак, әлбәттә әле кыш азагына йетеп килә, мартта тагыла бурандар, кардар булуы ихтимал. Шулай да елда ошо фаҗиганы кисектерү өчен нинди әзерлектәр үтәргә, гомумән ошо шартлату эшләренә кагылышлы. Әйтеп китәсем килә, мин республикада ике якка бүлер идем. Монда инде көньяктан Өфе каласына, Өфе каласыннан төньякка. Әйтергә кирәк, менә көньяктан Өфе каласына хәтлем бөтен безнең кар запаслары, карда күпме дымлылык, алар алсак күбрәк дип әйтергә кирәк. Аларның дымлылыгы да, аларның суллыгы зуррак. Ә монда Өфе каласыннан төньяк алсак, алар нормада тора. Шуңа күрә менә дөрес әйттегез, бигрәк тә безнең көньяктан карасак, күпчелек таулы районнар, монда инде бер бәләкәй генә елгалар да, алар кинәт кенә ташкынга китәргә мөмкин. Чөнки бузлар кинәт кенә китеп, елгалар кинәт кенә китеп, бу бузлар тыгылса, су кинәт кенә күтәрелергә мөмкин. Шуңа күрә менә шушы бәләкәй генә елгалар да безнең зур ташкынга китәргә мөмкинлеге бар. Шуңа күрә, гомумән министрлыктарга гына ышанмаска, авылдарга үзләренә елда хәстәрлек күрергә, алдан хәстәрлек күрергә кирәк, шулай бит? Шулай эшне алып барырга кирәк. Әйтеп китәсем килә, шулай ук әлеге вакытта безнең республика күләмендә 11 меңнән кеше әзерлектә тора, 3 меңнән артык техника әзер, алар төзек торалар, 2 авиация, шуннан соң 153 йөзү техникасы әзерлектә тора. Әлеге вакытта шулай ук мониторинг алып барыла, елгаларның кайсы торларда ничек күпме кар бар, күпме тыгылыш урыннары, и менә март айында шартлату эшләре башланачак. 2023 елда яз 2 атнага алдарак килде, шуңа карамастан ташкын тыныс үтте, шулай бит? Быел кар күләме күбрәк, шуңа күрә әзерлектә алып барыла. Узган елдагы эшләр турында һөйләп үтәгез инде. Теге елны алсак, теге елны безнең ташкын булмады дип әйтсәк тә була, чөнки бүтән еллар белән чагыштырсак, былтыр су бик әз булды. Шуңа күрә ташкын ул бик әз генә дип үтте. Быелны инде менә чагыштырсак, бүтән монда бит инде факторлар күп. Җир туңуы, карның күләме, запасы, шулай карда күпме дымлылык бар, күпме шуннан соң әлеге вакытта ничек яз килә, кинәт киләме, әле менә көндез җылыта, төндә суыта, менә шулай гына барса, ул хәвефсезле үтәр иде. Әмма инде төндә дә бик җылы булса, көндез дә кояш кыздырып кар эресә, ул кинәт кенә эретү, кинәт кенә ташкынга китәргә мөмкин. Һәм бына халыкка килгәндә мөлкәтте страховкалау буенча алдан хәстәрлек күрергә кирәктер, чөнки кемдер яр буенда яшәй, бер тапкыр, 2 тапкыр ташкынга эләккән икән, ихтималлык зур быел, шулай бит. Страховкалау турында да һөйләп үтәгез инде, ни тиклем алдан мөрәҗәгать итәргә, хәстәрлек күрергә. Алдан хәстәрлек кирәк, чөнки монда инде ташкын гына түгел, янгын хәвефсезлеген дә карап, үзебезнең йортларыбызны, үзебезнең хуҗалыкны монда страховкаласак, бик әйбәт булыр иде, чөнки монда беркем дә бит не застрахован дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә ташкын булса, янгын булса, бу страховка бик ярдәм итер дип без уйлыйбыз. Һәм бына елгаларның торышы буенча мониторинг алып барыламы? Алып барыла, бигрәк тә хәзер бит инде беспилотниклар безнең бар. Бу беспилотниклар белән аларны мониторинг күзәтү алып барыла. Һәрбер менә әйттем бит инде 62 урын безнең билгеләнде республика буенча. Бигрәк тә шушы елганың бурылышлары, менә шушы тыгымлы урыннар бигрәк тә әле күзәтү эшендә алып барыла. Шуннан соң һәрбер менә рискны шутлай торган программа бар, күпме кар күләме, күпме шушы шутлап чыгарып, кайсы турлар безнең ташкынга эләккәне шутлана. Һәм бына мониторинг алып барыла динегез бит инде, нинди техника ялып ителәсәк язгы ташкын вакытында?
Мында беренчедән yüзү техникасы, шуннан соң көчле зур техника, чөнки мында бөтен җиргә дә бит инде үтәргә кирәк. Шуннан соң мында сораулар инде карала. Кешеләр киселеп калса судан, аларга ашамлык, медицина әйберләре шулай ук китереләчәк. Нинди елгалар хәвефле дип таныла, зур елгалар да, шулай ук бәләкәй тау елгалары ла һай гына булһа ла, язгы ташкын вакытында хәвеф менән янау ихтимал. Монда инде төп безнең 3 елга Агыйдел елгасы, Өфе елгасы, Дим елгасы, алардан бик монда күп тора безнең ташкын ничек үткәне республикада. Аннан соң шулай ук онытмаска кирәк, безнең таулы елгаларда Зилем, Ай, шундый бәләкәй генә булса да елгалар, алар бик куркыныч ташкынга китерергә мөмкиннәр. Шул исәптән Иньяр елгаһы ла шулай. Шулай. Һәм бына күп еллык күзәтүләрегез буенча нинди кәңәшләр бирерсегез халыкка, гомумән авылларда яшәүчеләргә, муниципалитетларга ташкынга әзерлек буенча? Беренчедән, мәгълүматны, монда яңалыкларны карап барырга кирәк. Кинәт кенә монда су күтәрелсә, безнең бит инде система оповещения бар. Шуша оповещение буенча халыкка, гражданнарга мәгълүмат бирелә. Беренчедән, шуннан соң әзерлектә торырга кирәк, бигрәк тә балаларга күз колак булырга кирәк. Аннан соң әйтеп китәсем килә, әлеге вакытта шулай ук бозда юқары, кемнәр елга буенда яшәй, бигрәк тә балаларга күз колак булырга кирәк, чөнки балалар бик яраталар бозга чыгарга. Ул хәвефле түгел. Һәм әлеге вакытта көндәр йылыта, бозда юқары шуга күрә. Арта. Игътибарлы булырга кирәк. Һәм бuna рейдтар үткәреләме язгы ташкынга бәйле? Рейдлар үткәрелә. Монда шушы авыллар кайда эләгә ташкынга, алар бөтенесе билгеле. Шуңа күрә һәрбер рейд үткәргәндә монда мәгълүмат бирелә бит инде, листовкалар үткәрелә, аңлату эшләре, әңгәмәләр алып барыла. Рәхмәт, Ленар Фирдаусович, әңгәмә өчен еңел булмаган эшегездә уңышлар һәм тыныс ташкын теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без республикала язгы ташкынга әзерлек турында һөйләштек. Бездә кунакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча идаралыгы җитәкчесе, ярдәмчесе Ленар Фирдаусова Вахитов булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эфирда сорашканга тиклем.